Билгеле бер чикләүләр сәбәпле урыннарда җирлек советлары утырышлары туктап торган иде. 12 ноябрьдә шундый чираттагы утырыш Аксар җирлегендә узып, анда район башлыгы Разиф Кәримов катнашты. Аның биредә узуы очраклы түгел, үзара салым программасы үтәлеше буенча җирлек алтынгылар рәтендә. Утырыш алдыннан кунаклар иң беренче итеп Аксар авылы Сабантуй урынын карады. Ул 2014 елда үзара салым программасы буенча төзекләндерелгән иде. О заманында үзегез беләдегез, колхоз приколхозына барадыр икте, әйдә Сабантуй үткәрик, бөтенләй бер алардан иде. Безгә плотниклар бирәләр, бригада бар иде бит инде. Әкренләп менә үзебезгә калгач, когда начало самообложение. Әлеге урында 1955 елда җиңүнең 10 еллыгы уңаеннан алмагачлар утыртылган иде. Бирдә хәзер Сабантуйлар уза, классташлар очраша, юбилейлар билгелиләр. Бакчага авыл халкы суак карашта. Аннан кунаклар үзара салым акчасына төзекләндерелгән балалар мәйданчыгы, моннан 2 еллык тел ветераннарына куелган биниһая матур һәйкәл, шулай ук Ленин урамында салынган асфальт юлны карады. Әлеге юл исә Аксарлылар горурлыгы. Но это ведь не на один год делаются эти вещи. Булар бит бер елда гына эшләнгән эшләр түгел. Авыл халкы җирлек эшчәнлеген әлбәттә әлеге эшләр белән бәяләячәк. Бу тулы бер урам республикада булган барлык программаны күрсәтә ди Разиф Кәримов. Пленар өлеш исә капиталь ремонттан соң булган мәдәният йортында узды. Анда җирлек башлыгы Юрий Гилманов үзара салым акчаларында 2020 елда башкарылган эшләр һәм 2021 елгы планнар турында бәян итте. Авыл җирлекләре башлыклары эшчәнлеген рейтинг күрсәткечләре билгели. По земельному налогу за 9 месяцев 2020 года. Җир салымы буенча иң яхшы күрсәткеч Александр бистәсендә, икенче урында Гулькин, өченче урында Яңа Спас җирлеге ди Марина Захарова. Утырышта 9 ай буенча җирлекләр эшчәнлеге, күчемсез милек объектлары, җир участокларын инвентарлаштыру, зиратларны рәсмиләштерү, авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру, хезмәт базарындагы вазгыять, хайваннар һәм кошлар авыруларын профилактикалау мәсьәләләре каралды. Разиф Кәримов җирлек башлыкларын күрсәткечләргә игътибар итәргә, каралган мәсьәләләр буенча эшне күчәйтергә чакырды. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Татарстан хәбәрләре.